Әгәр дә инде безгә кубок беренче алган дип биргән булсалар, әлбәттә инде күңеллерәк булыр иде. Ну, ашаган белми, тураган белә дип әйтәләр. Бу Россия Федерациясенә күбрәк күренә торгандыр. Бәлкем тигезәселәр килә торганнардыр инде. Теге без артык аерылып тормаска, бүтәнне куркытмаска, Татарстан җиңә инде дип әйтерлек булмасын өчен хәзер тигезләр инде безне. Бәлки безгә дә менә Татарстан чемпионатында берәр ел кубок бирмичә карагандыр Фәрит абый. Әлмәтләр барыбер җиңә инде ул, Акбарыс көрәштәре барыбер җиңә инде ул дип әйтмәс өчен, ниндидер шау-шу китмәсен өчен, кычкырыш китмәсен өчен бәлки команда беренчелеген чыгармыйча карарга кирәктер. Шәхси беренчелеккә генә карап. Андый фикер юкмы? Фәрит, сез бик кыстайтып сорауны бирә беләсез беренчедән. Кемгә бирәсен дә нәрсә әйтәсен беләсез. Төптән мин аңладым сезнең нинди ни белән әйткәнегезне. Ул шуңа күрә әйтәм бит инде. Кубок алу үзенең эшенең нәтиҗәсен күрсәтү. Аны күрсәтү бердән икенчедән яшьләргә ул бит агитация. Яшьләр күрә аны бездә кубок алыр иде. Бездә шушындый беренчедән икенчедән аны җитәкчеләр күрәләр, кубок күтәреп алып кайткач, җитәкчеләрнең игътибары бәлкем артыр иде. Шушындый җиңүләр ялап алып кайтканнан соң бердән икенчедән тагын чик кенә чиккәрәк китәргә әйтәсем килә. Бәлкем менә моңа кадәр инде безнең Татарстан җитәкчеләре дә, шушы федерация җитәкчеләре дә бәрбез атабыз инде дип зәрк салкын караганнардыр. Бәлкем булай әйтмим мин, салкын караулар юк инде бездә ул. Чынлап та бар инде ул. Әмма ләкин хәзер карашларны бөтенләй икенче төрле үзгәртеп кирәктер дип уйлыйм. Шушы менә 4 җиңүне 7 финалист булган команданы игътибар биреп, аларны ниндидер игътибар биреп, шушы үзләрен чакыртып зур бәя бирә алсалар, күңелләре булыр иде мин. Беренчедән, икенчедән менә әйтеп киткәнемчә, хәзерлекләрне хәзер ныгытырга кирәк дип уйлыйм. Научный основада, мәсәлән, менә мин монда кечкенә кем булса сбор, минем безнең врачлар бар, мен шушындый таблица белән җегетләрнең формасын тикшертердем. Менә ничек булды безнең, мин җегетләргә анализ ясадым. Безнең кем мәсәлән силовой беренче безнең тестерне эшләдек, икенчесендә эшләдек на выносливость. Кем 3-нче минутта восстановить итте, и мин шушында килгән тестирование бөтенсе почти тугры килде минем. Менә минем бер җегетебез әйтеп, фамилиясын әйтмим, лидерлар 100% бирә торган бер җегетебез бар иде безнең. Атарга тиеш инде Россиядә. Ул бик нык көрәшә торган җегет. Тестирование буенча аны начар күрсәтте. 5-нче минутта гына үзенең иске халәтенә кайта алды ул. Шуңа туры килде дә, атарга туры килде. Чөнки менә шушындый научный основада сборлау үткәреп, шушы монда наука биргән әйберне кайсысында эшләгән күренеп тора, шуларны игътибар биреп, ике атнасына төзәтеп булган булыр иде. Иң югары ноктасына җиткерергә була, ярышларда ике атна үтә алсаң җегетләрнең. Менә шул әйберләрне эшләргә кирәктер дип уйлыйм мин.